Bugün bizde konakta Başkırstan'dan hem Tatarstan'dan halk artisti. Айдар Галимов. Meni bir kim de bilmeydi, görmeydi, işitmeydi. Oho. Ey tağın faydasının mın faydasın ey turan. Sen azırak uverenraak jırlar dep aytadır. Menimde tauштыгы timir tügül. Şunda men biledim bu жердан emet bulacak dep. Зрители уже выключили телевизор. Это неинтересно. Молодцы. Просто молодцы. Kimler men bilen kelişmey, kommentariyalarda yazabız. Selam dostlar. Bugün bizde konakta Başkırstan'dan hem Tatarstan'dan halk artisti. Köplerimizin yaratkan jerşisi Aydar Galimov. Sizden regalyalar bulmaganda, isimler bulmagan vakıtta sahnege çıkkanda sizne Aydar Galimov Sovetский Союз dep ilan etkenler işitkenim var. Ni üçün şulay hem ol nerseni anlata? Onun nerseni anlatkanın benim birinci muzika jetekçi Azamat ansambli beten ol vaqtda. Men de solist bolup keldim. Nerseni anlatkanın ana şol Azamat ansambli jetekçisi Asqat Nasirovdan sorak kerak endi. Ol bet şulay ite turgan edi. Indirmegine salangan bolganda inda Sovetlar Союзында туган балалар biz şol vaqtda эшлей башлаганбыз, şol vaqtda sahnege аяк басканбыз. Hem ничектир ol теге zorrak etip başka regalyalar yok bitinde. Ничектир zoрлап жиберге керек. Шуңа да ol koyandır şunday slogan tapkan еш ol. Aydar Galimov Советский Союз деп айтып кое турган yok. Ol endi köpkene yazmalarda turup kaldı элек bitinde konцерт baradır. Nindir stудийный yazmalar bek yok idi. Элек konцерттан турга тур yazdırалар idi. Hem şulup yazdırıp ikinci күннөк şol kasetalaryny шығарып базарда енді саталарда еді. Мына шундай заман башланган еді. Базар экономикасы шол біздің концертлардан башланды шекелле. Миңа бу бик ошый, чөнки мин Советлар Союзында тудым, шунда тәрбияләндем. Шунда күп нәрсәләрне бүген миңа кирәк булган күп кенә әйберләрне, кирәк әйберләрне шунда без алып калганбыз икән, Аллага шөкер. Киткән кошларын кабат кайтарлар. Сәңгәр күкләрдә канат багырлар. Яратамы, яратмаймы, әйтегез сырамашкалар. Ашыкмайын, яратыр дип яуап бирә миңа улар. Birinci yazma, indir bir Şаңдау деген bir тапшыру була турган, шунда яшьләр шундай тапшыру инде ул. 89 ел бу. Һәм шунда иң беренче мин телевидениегә төшкән вакытларны әле булса хәтерлим. Кыштар ул инде соңрак ана шул 90 елларны, 91 елга чыгарга таба 90 еллар әле бай дебют дигән тапшыру эшләнде минем турда. Башкортстан телерадио компаниясында анда ул БСТ түгел әле. Дебют. Менә анда инде зур эш башкарылган иде. Ул еллар өчен ул бөтенләй ниндер яңалык, җырлар инде җырлар өстендә без аерым эшләдек. Менә төшерелү процессы ул һәрберсе анда булган ничә бер 6-7 җыр, һәрберсе клип формасында эшләнгән иде. Ой, ул вакытларны хәтергә төшерәм, ничек кенә төшермәдек, кайларда гына төшермәдек, нинди генә анда бит техник мөмкинчелекләр бик юк инде. Ат өстенә дә атланып чабырга туры килде. Шушы тапшырудан соң ниндер яңа этап башланды дип әйтергә була. Чөнки телевидение ул вакытта зур нейде, инструмент иде. Ул зур аудиторияга зур. Һәм әгәр син телевидениедә шулай килеп чыгасың, ул инде тамашачылар алдына барып басың дигән. Интернет юк, YouTube'лар юк. Ниндер студия язмалары юк. Радиода кемдер ишеткән, хәтердә калдырган һәм ул сине булай визуаль рәвештә күрә һәм бу инде ниндер яңа этап башланды дигән аңлата иде ул заманда. Менә тагын китәм еракларга, туган ягым синнән аерылып, туган ягым синнән аерылып, сөйгәнемне синдә калдырып, туган ягым синнән аерылып, сөйгәнемне синдә калдырып. Зәңгәр томаннар артында
Ник ярақларда қалсам да Мен жырлармын үзіліп туған яғым сені сағынып Жүрекейім әрініп янғанда Мен жырлармын үзіліп туған яғым сені сағынып Жүрекейім әрініп янғанда Зәңгәр тұманнар артында Ник ярақларда қалсам да Мен жырлармын үзіліп туған яғым сені сағынып Жүрекейім әрініп янғанда Мен жырлармын үзіліп туған яғым сені сағынып Жүрекейім әрініп янғанда Жүрекейім әрініп янғанда деп қойын. Баянда ойнау сәләте қайын келе екен ол? Баянда, гармонда, гитарада яшынып кенә баштайында әтейімнен яшынып уйнадырым, чөнки аны кебек уйнай алмыйдырым. Соңынан инде үземнең музыкантлардан кадәр яшынып кенә уйнарга туры килә, чөнки алар кебек мин уйный алмыйм. Шуңа гомер буе шуңа яшына уйлап куйдым, юк, һәрбер кеше үз эшен эшләргә тиеш. Менә мин җырлыйм икән, мингә җырларга музыкантлар бар бит, алар үз эшләрен эшләргә тиеш дип бик теге игътибар бирмәдем шикелле соңгы елларда бигрәк тә. 89 елда лауреат радиоконкурс, посвященный 70-летию Башкирской АССР. Шунан сезнең сәнгать юлы шунан башланды бит инде. Ул конкурс турында, радиоконкурс бик кызыклы нәрсә. Да, вообще уникально. Ничек мин анда барып эләктем. Менә язмыш инде. Мин ничек ышанмыйсың язмыш дигән төшенчәгә. Менә мин бөтенләй шул ук Асхат Насыров Советский Союз дип әйттем бит. Мин аңа тиклем Башкорт дәүләт университетының юридик факультетында укып йөрим. Көндезге бүлектә. Факультет безнең Карл Маркс урамында урнашкан. Карл Маркс урамында бер тәнәфестә мин шул миллионный шәһәрдә Карл Маркс урамы буенча китеп барган очраклы, бөтенләй үземнең ана шул Уфа автотранспорт техникумында укыганда булган ансамбльнең җитәкчесе Ринат Байрамгалин очраттым. Менә очраклы бит бер карасаң. Икенче карасаң, ничек очраклы? Менә всякие случайности не бывают случайным диләр бит. Менә мин аны уйлыйм, бу язмыштагы очрашу. Ул мине күреп калды, Айдар ТЖТ ди. Әйе, мин бит инде мин бит техникумны тамамлаганмын. Армияларга китеп, аннан кайтып инде недә укып йөрим университетта. Менә шунда ул мине чакырды, бер, кастинг дип, ул вакытта кастинг дип аталмый, ул вакытта нәрсә дип аталды икән ул. Конкурс булсын инде. Менә без Азамат ансамблен яңадан торгызып булашабыз. Ничәнчеләр елларны атаклы булган, ул 70нче елларда атаклы булган вокаль-инструменталь ансамбль Азамат. Һәм шуны инде яңадан торгызып булашабыз егетләр белән. Шунда безгә солист егет кирәк диделәр. Солистка бар, а солист егет юк. Һәм килеп кара диде ул. Мин ничектер ризалаштым, озак уйлап тормыйча ризалаштым. Һәм килдем авангард культура йортына килдем. Килү белән шул ук Асхат Насыровлар мине каршы алдылар. Марат Ислам, Асхат Насыров, Ринат инде элекке безнең җитәкчебез. Шунда иң беренче шул традри. Бу инде 89нчы ел Башкортстан АССРның АССР Автономный Советский Социалистик Республиканың 70 еллыгына башланган радио конкурс игълан ителгән. Һәм анда бит әлегә баягы студиялар, әле ул адым сайын студия, әле мөмкинчелекләр зур. Ә ул вакытта студия берәү генә иде. Ул да шул ук булса, шул ук Башкортстан дәүләт телерадио компаниясының шунда ук зур студия платаган. Ә ул студияга барып язылыр өчен ул үзе бер гомер, үзе бер вакыйга, үзе бер проблема бик зур. Без шунда җыелышып бөтен ансамбль белән бардык шушы конкурска язылырга. Беренче практика инде студияда язылу. Кидереп куйдылар наушник, гомердә күрмәгән, гомердә кимәгән. Һәм без инде анда әле булса хәтерлим. Ногман Мусинның кемнең көенә әле кайындар шаулай дигән җырны башкардык кайын. Мин инде килдем зеленый, абсолютно неподготовленный, профессиональный әзерлек тә юк. Табигать нәрсә биргән, нинди тәҗрибә бар. Шуның белән килдем дә мин инде шунда ук алдылар. Ул Ринат миңа калса әйткәндер. Бу егетне мин беләм, бу егет булдырачак дип әйткәндерме, белмим. Шунда артык башкаларын бит мин күреп тә тормадым. Алар чакырдылар, тыңладылар да, прослушивание булды да алдылар. Һәм шунда хәтерлим шул язма. Һәм без шунда бөтен республика буенча инде
лауреат булдык. Без 3нче урынны алдык анда вокаль инструменталь ансамбльләр арасында. Кемнәр 1нче урынны алгандыр, кем 2нче урынны алгандыр, анысы миңа караңгы. Но мен без 3нче урынны алдык һәм без шундай шуннан безне чакыра башладылар. Шуннан безне еш кына шул язуларны, башка барлык язмаларны без ана шул студияда менә әле булса Феликс Абдрашитовны хәтерлим. Ул нидә була торган пультта була торган. Тагын бер егет анда кемдер Сибаякларны Ренат дигән бер егет. Ну, менә барсы хәтердә, барсы да бер караганда кичә генә күк, бер карасаң бөтенләй теге гасырда, бөтенләй теге илдә булган хәлләр булар барсы. Айда. Шөкер әйтереңне онытма. Шөкер әйтереңне онытма. Шулаймы? Әйе. Ул казагында. Ага. Ай йылдызлар көнләп куйсыннар. Юк, әйбәт, ансы вообще не страшно. Һәр сулышың достым, өметкә тик толысын. Яшәгәндә яшик, яшнәгәндә яшник. Ага, хорошо. Студия һәм тавыш яздыру процессында бик җаваплы киләсез. Менә сезгә ошыймы тавыш яздыру процессы, студия эше? Ул безнең эшнең бит бер зур өлеше, кешегә күренми торган өлеше. Әлбәттә, тамашачылар безне концертларда күрәләр, телевизорда күрәләр, радиода ишетәләр, студия процессы ул күп эшне, күп хәлне, күп энергияны ала торган эш сүздә. Концертта мин чыга торыйм сәхнәгә һәм шундый итеп ачылып, шулай итеп җырлый торыйм. Һәм тавыш та килеп чыга иде, эмоцияларда. Студияга кирип, студияның неләрне стеналар арасына кирип керәдер инде. Киядер инде теге наушникны, и мин юаладыр инде халадыр. И минем җырларында ул вакыттагы җырларны тыңласам, куркып кына, менә шулай теге анда теге егет неткәне чагыштырган иде. Айдар ди, синең ди менә әле җырлаганың куркып кына теге салкын суга ялан аяк баскан кебек килеп чыга. Син әзрәк увереннәрәк җырлар дип әйтәдер. Уверенность югаладыр. Шуннан әкренләп шул туплый тәҗрибә туплый. Студияда да өйрәнеп, концерттагы неләрне, тәҗрибәләрне кулланыбрак, монда кертебрәк, ничектер күз алдына китеребрәк, үземне бу стеналардан читкәрәк алып чыгып, студияда эшләргә өйрәнергә туры килде еллар дәвамында. Айлар түгел, еллар дәвамында хәтта. Минем һәр вакыт хыялым була торган иде. Менә шундый хыял, менә студия үземнең берәр база булсын. Үземнең мәсәлән кабинет, репетиция итгән җир һәм шунда гына кайдыр күчәсендә и студия. Синең күңелең булганда барып яздырасың, хәлең булганда барып эшлисең, булмаганда инде көтеп тора студия дигән күк. Аллага шөкер, ул хыялым тормышка ашты минем бик иртәдә. Уфаның бер җирендә булганда да студия булды, икенче җиргә күчкәндә дә янәшә һәр вакыт студия. Студия эше ул бик катмарлы да, кызыклы да, һәм күп кабатлап әйтәм, күп вакытны да нервны да ала торган әйбер. Ул бик кирәк. Студия эше ул четерекле һәм аны җаваплы карап башкара кирәк. Мин кайгы артык та нитеп куямдыр инде. Еш кына мин язылган әйберләрне яңадан да яздырып куям. Кайбер җирләрен икенче көнне килеп тә тыңлап, ошамаган җирен нитеп куям. Нишлисең, менә шулай бара инде. Шунсы да кызыклы. Бер 5-10 ел элек, 15 ел элекке язмаларны тыңлап карыйсың да, шуннан уйлап куясың. Әле бит яңа эшләргә тырышасың. Шуннан тыңлыйсың да, юк инде ул вакытта бит әйбәт эшләнгән икән бу. Ул вакытта бит матуррак булган икән бу дип. Сүз дә юк инде. Еллар үтү белән бит тавышның да, тембрларда берничә кадәр үзгәрә. Мөмкинчелекләр дә арту ягына бармый. Элек ул барбер тавыш чыңлабрак торган, дыхание тын иркенрәк булган, һәм шул студияда бит күренә, микрофонның берәберендә яшереп булмый. Кисе такмалардан ягыла ятмаңдар. Миндә моңгы әллә инде телет калган гармундар. Әй тавылым, кайда моң кайда әй турам. Аула биле һәм гармунлы яшьлегемде кагып.
нәкъ шул вакытта кирәк булгандыр, нәкъ шул вакыттан мәгънәсе, көе, сүзләре вакыты шул булгандыр инде. Моңнар кайтсаң алга сүз дә юк инде. Без ул җырны дип аның ул җырның дөньяга килүе минем күз алдымда үтте. Рамил Чуракулов аның сүзләрен Ризван абыга биргән. Ризван абый шул баянда шулай уйнап, шулай чакырып, без еш кына инде аларның өйләрендә очраша торган Нәфисә апа, Ризван абый кызлар әле бәләкәй генә иде ул вакытта. Шунда без иң беренче башта Ризван абыйның үзе уйнап баянда шуны җырлаган тыңлап утырадыр. Мин һәр вакыт күрәдем. Әгәр дә ул уңышлы җыр булса, Ризван абый шул кадәрле бирелеп, яратып, шуннан аның күзләрендә ниндер ни була торган иде, мин хәтерлим аны. Нур дип әйтим микән ул ниндер мына ниндер эмоциялар инде. Шунда мин беләм бу җырдан өмет булачак дип. Мин хәтерлим аның шулай моңнар кайтсаң алган миңа өйрәтеп утырган. И шуны без ничектер башта мин аны үзем дә уйнап җырлап йөрдем. Шуннан хәтта бер конкурста катнаштым. Татар җыры 90 дигән туймазда тарихи вакыйга минем өчен шунда катнашуына түгел, жюридә Фәридә апа белән Бәхти абыйның булуы күз алдына китерәсезме? Фәридә Кудашева һәм Бәхти Гайсин жюридә утыру һәм аларында алдында чыгыш ясау үзе нинди зур вакыйга һәм бәхет иде. Шунда мин анда җиңүче дә булмадым. Миңа бары тик шушы җыр белән чыгыш ясадым янда. Миңа бары тик түгел, ул минем өчен зур дәрәҗә иде, зур бәя иде. Тамашачылар сөю, приз зрительских симпатий бирделәр. Ул минем өчен зур дәрәҗә иде. Шул дипломны алып, мин кайтып киттем. Һәм әле булса хәтерлим. Соңыннан инде без бу җырны Азамат ансамбле белән шулай өйрәнеп, шунда әйтергә кирәк, анда инде моңнар кайтсаң авылга булгач бит инде баян партиясе булырга тиеш. Без анда Редик абый Фасхетдинны чакырдык. Редик абый килде, уйнап, үзенчә бит инде. Менә уйлап карагыз, әле тыңлыйсызмы? Редик абыйның теге кызыл нее бар иде. Скандали баян. Ана шул баянда Редик абый уйнаган көйләр әле булса 89 елны яздырган идек. Әле булса яңгырый, ана шул бигрәк тә башкорт телендәге варианты моңнар кайтқан авылга. Редик Фасхетдинов. Мин анда да иренеп кенә, уялып кына, ялкауланып кына ничектер башкарылган җыр инде ул. Ну, ничектер инде ул шулай таралып китте инде. Ул бигрәк тә теге дәүләт радиосына барып эләкте дә, шунда еш кына аны яңгыратып, соңыннан инде видео варианты килеп чыгып, аны популяр булып китте. Барыбер уйлап карасаң, соңыннан бик күп җырлар булды. Булыр әле Алла берсә, алар арасында бик популярлары бар, бик очраклылары бар. Но моңнар кайтсаң авылга барыбер ул визитный карточка булып каладыр инде миңа калса. Ey tağım faydasın mın faydasın ey turan Ağlağıylı hem garmınlı yeşiligimini sağınan Ağlağıylı hem garmınlı yeşiligimini sağınan Ağlağıylı hem garmınlı yeşiligimini sağınan Татарстан радиосында җырлар яңгырый идеме? Юк, җырлар яңгырар өчен бит анда барып чыгара кирәк иде. Мин 93 елга тиклем Татарстанга концертлар белән җырчы буларак әле әйтик инде җырчы булырга җыенган кеше буларак дип әйтик 93 елларда барып кына кирдем әле. Сүздә юк, ниндер чараларга барган чаклар бар иде. Мин Казанга беренче тапкыр 91 елны бардым. 91 елны Нәүрүз гүзәле дигән конкурс булды анда. Ни сәбәптер мин шунда опера театрында булды ул. Ни сәбәп беләндер мине дә шунда чакырдылар. Мине беркем дә белми дә, күрми дә, ишетми дә. Бардым, чыгыш ясадым. Кемдер кул чапты, кемдер чапмады. Ну ничектер радиога язмалар шулай ук андагы студияга барып кергә туры килде. Анда күпмедер язмалар эшләргә туры килде. Мен Ракип Гафарны хәтергә төшерәм. Ул аңа рәхмәт шөкере. Анда инде ул вакытта бөтен радиокомпанияның биректә җитәкчесе Рафаэль Ильясов иде. Аның да ризалык булса була, булмаса булмый. Ул инде ризалык биргәндер ахырсы. Шуның белән без андагы студияда күпмедер язмаларыбызны эшләргә туры килде ничектер барып. Ул бит уйлап карыйсың да аптырап та куясың. Менә бүген шундай эшләрне эшләп булыр иде микән? Менә бүгенге көннән чыгып, бүгенге характердан, бүгенге
тырыш, тырыш булмаудан чыгып, ул вакытта ничектер менә ул барган инде шулай, ургылып ничектер барган. Анда аралар да юк, анда ары да юк. Анда ниндидер теге максимализм микән ул, еш кына уйлап куям, ничек мин бу эшләрне эшләдем микән дигән уйлар килеп чыккалый. Шунда эшләгәнмен, монда барганмын, шуны үткәргәнмен, шунда чыгыш ясаганмын, монда очрашканмын. Шуларны әле уйлап куям да үзем исем акылым китә. Ничек без аны эшләдек икән? Ул ничектер табигый рәвештә шулай бара да бара иде. Я әлеге дә язмыш булгандыр инде. Тавышыгызны ничек итеп саклыйсыз? Ой, тавышны саклау ул үзе бер процесс инде. Һәркемнең үзенә индивидуаль дип уйлыйм мин. Һәркемнең үз мөмкинлекләре. Минемдә тавыш теге тимер түгел. Минемдә тавышны сакларга күп кенә көч салырга туры килә. Ул инде нәрсәдәндер сакланырга да, нәрсәдән чикләнергә дә, шуннан еш кына ингаляцияларда эшләргә, кай вакыт бик артык көч китермәскә, ул барсы да бар. Шуңа мин кай вакытны сакланып та бетеп булмый, кызганча каршы. Ну шулай да сакланганны Алла саклар дигән күп концертлар булганда бар бит связкалар алар арый. Связкага бит иң авыры икенче көнгә ул теге восстановиться итеп бетми торган иде. Еш кына авырган килер, сөйләшергә дә тавыш юк, сәхнәгә килеп чыгасың да, каяндыр Ходай Тәгалә көч бирепме, тавыш килеп чыгып, җырлап бетергән чаклар бар иде. Бер заман зур трибунадан безнең зур академик Роберт Нигматуллин, Роберт Скандарович шундый сүзләр әйтте. Минем бөтен башка проблемаларны әйтте, минем татар җырчыларына да әйтәсе бер сүзем бар диде. Хөрмәтле татар җырчылары, әйтегез әле миңа, ни өчен сез шул тиклем кычкырып җырлыйсыз диде ул. Монда инде көлик әзрәк юморга да бурып җибәрик, ну шулай да аның бит күңеленә ачынып чыкканны. Бездә шундый әзрәк бер стиль бар, бездә шундыйрак бер уй бар, кем уй дип инде фикер бар шундый. Кем көчлерәк, кычкырыбрак җырлый, шул шәп җырчы дигән шундый фикер бар. Еш кына кая вакыт менә учынап та уйлыйбыз. Кычкырып шулай җырласак, ише азагында дип тә җибәрсәк, шул шәп була дип уйлыйбыз. Ул безне бизәми, ул безнең әзрәк нигә үзешмәкәргә алып китә, әзрәк самодеятельностька алып кирип китә. Сүздә юк табыннарда шулай дип җырлыйк. Мин дә табыннарда рәхәтләнеп, шулай дип кычкырып, акырып та, и соңыннан дип тә җибәрәм баянга кушылып. Ну сәхнәнең үз ниләре бар, үз таләпләре бар. Шуңа теге эталон итеп барыбер моны акырып кычкырып җырлаган дигәнне дә кабул итәргә кирәкмәс дип әйтмәкче булам үземнең фикерне. Кемнәр минем белән килешми, комментарийларда языгыз. Сөйгелләрең бергәләп, розалар. Күңелләреңнең кайнар хисләрең, бик озакка китсен мәхәббәтең, сулмасыннар бәхет гөлләрең, сулмасыннар бәхет гөлләрең. Молодцы! Безне Алмаз белән аерып булмаган шикелле, Айдар Галимовны Кызыл розалар белән аерып булмый. Шулай диләр дә? Мин әйтәм. Кызыл розалар шулай ук визитный карточка. Да, у нас следующая визитная карточка алдагы Урал Рашитов. Урал белән үзе бер. Урал белән Фәрваз качандыр бергә эшләгәннәр. Моны тагын бер бәйләнеш. Фәрваз китте. Миңа Урал ул вакытта киткән Хания Фәрхигә бит. Шул вакытта ул анда китсә дә бу җырны Фәрваз аша ул миңа тыңлап кара дип җибәргән иде. 96 ел бу, хәтерлим. 96 ел һәм ишетү белән, тыңлау белән ул миңа ошады. Ошамаска мөмкин түгел иде дип уйлыйм инде мин. Хәер, ошарга тиеш җырларда кая вакыт минем кырдан үтеп китте ул теге нигә булган, настроениягә карап булды микән? Чөнки менә Кызыл роза шунда ошады. Кайбер популяр булырдай кайбер җырларны мин мәсәлән әйтми, әллә алар бик күп булды микән ул җырлар? Мин сезгә хәр санап китсәм ул җырларны, сез үзегез хайран каласыз. Мәсәлән, Урал миңа туган як җырын тәкъдим иткән иде. Тахир миңа яшьлегем чишмәләре дигән җырны тәкъдим иткән иде. Шуннан Урал миңа Агыйдел кызын тәкъдим иткән иде мәсәлән. Менә күрәсезме, ул җырлар соңыннан популяр булып киттеләр. Башка, ну, язмыштыр инде, җырның да үз язмышы. Һәм шуңа да мин монда бер дә үпкәләмим. Ну, шулай да монда төрле сәбәпләр белән мин туган якны кабул итмәдем. Агыйдел кызын ишетеп бетмәдем. Яшьлегем чишмәләре шулай ук минем күңелгә кереп бетмәгән. Соңыннан алар башкалар башкаруында популяр җырларга әйләнделәр. Анда җырлар әле тагын берничә. Кызыл розалар шулай ул килеп эләкте. Без шунда Урал белән хат аша гына аралаша башладык. Шуннан
жыр, шуннан ул Ханиядә күп эшләгәннән соң, соңыннан инде ул хат аша нитеп, туган якларга кайтасым килә, туган якларга кайтыр идем дип, без шатланып Уралны соңыннан үзебезнең төркемебезгә кабул иттек. Һәм озак еллар матур итеп эшләдек. Шул вакытта Рамил Агишев килде, Александр Карташов килде безнең группага, төркемгә. Василия, ана күз алдына китерәсең, бер төркемдә Василия Фаттахова, Александр Карташов, Рамил Агишев, Урал Рашитов, Эльмир Газизуллин. Егетләрне башкаларына әйтеп тормыйм. Без барыбыз да бер төркем булып эшләдек заманында. Күз алдына китерәсең, менә шул вакытта күпме җырлар туды, күпме җырлар. Минем репертуарымда түгел, аларның репертуарында да мен шундый золотое время дип әйтәсем килә. Кызыл розлар шул ук вакытта, кызыл розларның язмышы ни булгандыр инде ул килеп керү белән ошады, тиз генә аны Фәнил Арсланголов аңа аранжировка эшләде. Һәм иң беренче ул яңгырады, беренче яңгырауда җырның бит кайда яңгыравы да мөһим миңа калса. Беренче тапкыр ул инде Россия концерт залында яңгырады. 96 елны без анда бер түгел 2 концерт бердек. Мәскәү уртасында Россия концерт залында. Шундый искиткеч концерт залы әйтәләр бит, Алла Пугачевның иң яраткан залы булган дип. Хәзер инде ул юк, хәзер аны гостиницаны җимерделәр, бу концерт залында җимерделәр, һәр юк кызганча каршы. Но ул илнең төп сәхнәләренең берсе иде. Һәм иң беренче тапкыр Кызыл розларны залга төшә, Кызыл розлар ала тарата җырладым. Шуннан китте аның нее язмышы. Шуңа да бәлки ул гомере дә узын булгандыр. Ул бүген дә яши, аны бүген дә сорыйлар. Бүген дә мин аны җырлыйм, сүзләрен дә онытмыйм дигән. Һәрбер концертның азагында сез җырны җырлыйдыгыз бит. Ну, һәр вакыт алай булмагандыр. Концертлар төрле шәй була иде, төрле. Менә мин видеолар карасам, шуның белән бетәдер. 96, 97, 98. Шуның белән бетәдер икән кызлар. Бәлки ул анда икенче тапкырда инде башкарылгандыр, бәлки сораулар буенча тамам. Шундый чакларда булды. Бер генә тапкыр түгел, тагын. Мин гелә әйтәм инде, хәзер менә кая барсам да әйтәм программаларымда. Хәзер җырламасам мен әйтәм Кызыл розларны, җырламады диясез инде. Җырласам, тагын шул Кызыл розларны җырлый диясез мен инде дип әйтеп куям. Ну, менә шундый җырлар була инде, шул сиңа бәйләнгән, син аңа бәйләнгән. Сезнең билгеле хитларыгыз, аларның авторлары күбесе Урал Рашитов, Наиль Шаймарданов, Оскар Усманов, Резван Хакимов. Бүгенге көндә сез менә ул композиторлар белән эшлисезме? Анда инде сөп китергә булыр иде тагын. Зифан агайны да, Зөфәр Харидиновны да күпләр белән эшләргә туры килде, эшләячәкмен. Чөнки аңлыйсыз инде һәрбер композиторның үз вакыты дисәң үпкәләмәсеннәр. Ну, бергә эшләгән вакытларында бит үз периоды була. Менә бер периодта син шуның белән эшлисең, шуннан икенче җырлар сиңа ошый башлый, икенче җырлар өстендә эзләнеп табасың һәм күңелеңә якын. Шуңа ул периодлар күп булды. Шулай да мин теге буларын ташладым да, монда киттем дә, буларын оныттым түгел. Һәр вакыт кире дә әйләнеп кайттык. Яңадан да бүген дә эзләнәбез. Бүген дә менә шул Наиль Шаймарданов белән без элек тә хезмәттәшлек итәдек. Бүген дә мин уйлыйм иртәгә дә Резван абый белән дә шулай ук. Зифа белән дә һәр вакыт элемтәдә, Зөфәр Харидинов та. Зөфәр инде ул әйтә, Айдар синең хәзер инде багаж бик зур ди, хәзер яңаларны эзләнеп тормасаң да була, яңаларны җырлап тормасаң да була, элеккеләрне яңарта җырла да Зөфәр әйтә. Дөрес әйтә инде бер карасаң. Ну шулай да яңаларны да бит эзләнәсе килә, табасы килә. Шуңа булыр әле ала берсә. Яңаларда һәр вакыт уйлыйбыз бит әле теге мин футбол ярата торган кеше буларак, элегел Олег Блохин дигән знаменитый бер футболист була торган. Ул бер китап язып чыкты бер заман. Ул китап беләсеңме ничек дип аталар? Гол, который я не забил дип аталар. То есть гол, который я еще не забил. То есть еще будут они. То есть алда әле мин кертмәгән иң матур голлар, иң кадерле голлар көтеп тора дип әйткән формада язылган. Шу һәр иҗат кешесе шулайдыр инде. Әле иң матур җыр барыбер җырланмаган кебек. Җырланмаган әле безнең җыр дигән сүз бар бит. Шуны күп. Җиңү көне иң зур бәйрәм бит ул. Дүрт көз белән зарга көткән көн. Күпме кайгы югалдылар аша. Ил
Меңгә шатлык алып килгән күн Җиңү көне җиргә килгән сайын Яфрак ярган сайын бөреләр Biz Алмаз белән студент чагында 9 майны көтеп ала идек. Чөнки анда сезнең Салют кинотеатр каршысында ачык һавада концертлар куя идегез. Сез шунда барадырсызмы? Әйе, ул идея каян башланды, традицияга әйләнде, ул битте дә менә шушы тарих. Бу үзе бер зур тарих, рәхмәт ул тарихны хәтергә төшергәнегез өчен. Чөнки аны күпләр белә, күпләр оныткандыр, күпләр белми, кемнәрдер бер качан да белмәячәк. Ойлап карасаң, ул үзе зур гына период, ул 10 елдан артык үткәрелгән концертлар. Мин хәтта санын да төгәл генә белмим. Килеп чыгу аның бик гади гына. Без анда Салют кинотеатры ебитендә элек шунда безнең базы студиябыз белән шунда күчү белән шундай идея килде. Нишләп әле менә бу бит Дан бульвары, бульвар Славы. Бу бит кинотеатр Салют. Ул бит җиңүнең 30 еллыгына багышлап төзелгән бина булган икән. Тарихи бина. Нишләп әле бу 9 майны, май бит ул. Мин яраткан айларның берсе ул май. Һәм сүздә юк иң яраткан бәйрәмнәрнең берсе дип әйтсәм дөрес булмас. Иң яратканы да хәтта. Мин фронтовик оныгы бер картатим хәбәрсез югалган. Смоленскийда 42 елның икенче картатим яраланып кайтып, мин аның тәрбиясе белән үстем. Мин аның яраларын хәтерлим, мин аның сөйләүләрен хәтерлим, мин аның. Ул башта мин уйлаган идем, бер куярбыз да тәмамланыр дип. Аннан ничектер ул нигә кирип китте? Беләсезме ни өчен кирип китте? Традицияга. Чөнки анда яратып беренче елны ук ветераннар килделәр. Ветеран абыйлар, апалар. Ул вакытта ук инде алар күп түгел иде. Мин шунда уйлап куйдым, соң мин әйтәм, алар әле исән чакта бу эшне бит дәвам итәргә кирәк. Һәм һәр елны май аенда 9 майда мин шунда концертлар бердем. Еллар дәвамында. Аннан ни өчен тукталып калды анда үз сәбәпләре. Беренчедән килүче ветераннар инде әзәйде, бөтенләй бетте диярлек. Ансы беренчедән дә түгелдер. Беренчедән анда төрле ниндидер сәбәпләр, административ сәбәпләр барлыкка килде кызганычка каршы. Һәм нәтиҗәдә инде аны үткәрә алу мөмкинлекләре югалды дип әйтергә кирәк. Бик кызганыч. Аны дәвам итәргә дә булыр иде. Кем белә, бәлки әгәр дә актуальлык бөтенләй югалмаса. Без һаман да ул темадан югалмадык. Хәтта шуннан инде минем концертлар анда тәмамланганнан соң минем дустым главврач менә госпиталь ветеранов баш табибы Халил достым Халил Мужавирович Мустафин әйтте, Айдар бу эшне туктатырга ярамый. Әйдә дәвам итәбез инде госпитальнең нәендә диде. Йортында, бинасының кырында, йортында. Чөнки мин дә аны куплап кабул иттем. Чөнки ветераннар ана шунда гына калды да инде ул дөресен әйткәндә. Шунда алар рәхәтләнеп чыгып, концерт карап, бәйрәм итеп, кире үзләренең палаталарына кирип итәләр иде. Соңгы елларны без шунда дәвам итәбез, Аллаһка шөкер, ул эшне. Туган көн килә елга бер тапкыр, тәбрик итәргә син мине чакыр. Йөрәгем шәшәр, сиңа дип батыр, сөю тулы наз мәхәббәт кайтыр. Абагадан юкка бәхет сорама син, нинди генә матур чәчәк атса да, син ашыкма мине югалтырга. Вакытларны булмай туктатып, вакытларны Эй гомернең алтын минутлары китмәскә дип кире килегез. Шул мизгелдә мәңгелеккә калып, тик бәхетле мине итегез. Син сулаган сулышым, яшәгән җаным син. Сиңа мин инде язмышым өлешем. Бәхет җирдә үзеңнән соң изелеп калдыра
şirbetle yanıp suyup birge yaşam Bal şirbetten kıymetli Ey derviş al kuluna kassa Ortak bulik kungil yegangını Dünya gizipin Sen benim canımın yartısı Yaşaysın yüreğim döründe Nur sebep barası yoluma Balkıysın kudan nurga konup maydan bugün Balkı jеңіп koyaşı Жеңушіге ең зор бүлі Сүйген ярның қарашы Үзіліпілер Үшті паралымақай Еттіміләні Қалда болмағаш Үзіләбі Инді өзәккәйін Ялғызылы Мин ауыл баласы, мин ауыл баласы Мин ауыл баласы, ауыл баласы Мин ауыл баласы, мин ауыл баласы Мин ауыл баласы, ауыл баласы Ғұмыр бойлап барам Барсым ойлап барам Ойлар бітмәлі түгел Ғұмыр бойлап барам Әйтерсің бір мезгіл не бары Өтілген сөтілген ғұмырын Шул мезгіл ішінде нешеме тапқырлар Үзіліп ялғанды көңілім Айдар abi менә сез 1991 елдан башлап альбомнар яздырасыз бит инде, әйме? Альбом деген мәгънә бик юк иде. Концерттан турыдан-туры яздыру бар иде. Һәм соңынан инде шуны кассеталар белән чыгаралар иде. Менә сиңа альбом. Студияда туктап яздырып, ул соңынан без үзебез башлап җибәрдек ул процессның заманында. Шулай да менә сезнең аудио альбомнарыгыз арасыннан үзегезгә иң кызыклысы, иң уңышлысы итеп кайсысын билгеләр идегез? Бәхет бит ул альбомы. Аны без бик зурлап Барс медиа компаниясы белән чыгарган ик заманда бәхет бит ул җирдә шунда керә һәм анда һәрбер җыр ничектер үз орнын алып тора. Соңыннан инде Дәрвиш юлы альбомы, Яшәргән яшәргә альбомы бик хәтердә. Шуннан 97 елда ук Абагы чәчәге дигән бер альбом чыкты минем. Анда инде уже альбом формасында ул чыга иде. Менә анда җырлар әле булса яши. Менә шул альбомнар ничектер хәтердә. Соңыннан инде ничектер еллар үтү белән ниндер кабатланулар да бар, ниндер җырларны яңартып чыгарулар да бар. Шуңа күрә менә анда инде теге ничек бар первозданным виде чыккан җырлары инде ул. Бәхет бит ул аның аранжировкасы Александр Карташов эшләгән аранжировка ялгышмасам. Дөресен әйткәндә Александр Карташов бик күп аранжировкаларны минем эшләде. Нәкъ бәхет бит ул дип кенә аны әйтеп булмый, чөнки анда коллективный эш, бәхет бит ул җырын бигрәк анда бик күп төрле яклап катнашучылар булды. Без бит шулай җырны шулай эшли торган идек. Әлгенә ул кемгәдер бирәләр дә, соңыннан язылалар да, ул эшләп бирә шул кеше мәсәлән, һәм ул җаваплы да дигәндә. Әле ул һәрбер җыр өстендә ничектер коллективный эшли торган идек без дөресен әйткәндә. Ул вакыттан бит инде сезнең җырларны эшләүче ул Александр Карташов, Фәрваз абый Килдигулов һәм Фәнил абый Арслангулов основной өч музыкант. Сезнең тугры музыкантларыгыз ничә еллар буена эшләп киләләр бит инде алар. Бүгенге көндә дә эшлиләр. Шулай да яшь аранжировщиклар белән, яшь музыкантлар белән эшлисезме? Мин әле теге элекке составка әлбәттә Рамил Агишевны да кертер идем. Аның роле бик зур булды. Кемнедер анда калсам үпкәләмәсеннәр. Байрамгалинның улы мәсәлән Руслан Байрамгалин шулай ук элекке студияларда башлаган чакларда аның роле дә зур дип әйтер идем. Сүз дә юк, иң кабатлану да артык булмас. Сашаны заманда ул ничектер татар-башкорт эстрадасына, татар-башкорт аранжировка юнәлешенә үз нин алып кергән кеше. Үз энергетикасын, үз эмоцияларын, яңалыкны, заманчалыкны. Бер көнне Казанда атаклы Марат Мухинның студиясында булдык, Марат белән сөйләшеп утырабыз.
Айдар абый, без бит мана шушы аранжировкаларын тыңлап ди, тәрбияләндек, ишеттек һәм ничектер шушы музыкага хәтта тартылдык дип әйтү шул хәтле күңелгә якын булды. Мына Сашаның заман Александр Карташевның чынлыкта ул заманда эшләгән эше зур йогынты ясаган икән, аңлыйм әле булса. Яшьләргә килгәндә сезнең сорауга бүгенге көндә мин инде Фәрваз минем белән, Фәнил Арсангулов минем белән яшьләрдән бигрәк тә аерып әйтермен бар Илдус Давляновны. Илдус безнең Башкортстан җегете, инде Казаннар үзләренә җәлеп итеп Илдусны алып киттеләр. Шулай да Илдус араларны үзми ул, әле булса аның белән эшлибез, яңа проектлар, әле тагын бар ул проектлар. Менә соңгы вакытта инде менә Алла берсә Марат белән дә инде эшләребез барып чыгыр дип уйлыйм, Марат Мухим белән. Кризис дип әйтеп киттегез, 2020 ел пандемия. Планнарыгызны нык буздымы? Ну, планнарыбызны бозгандыр инде ул, минем генә түгел, ул мен ул бит дөнья. Барыбызны да. Дөнья масштабында, шуңа күрә монда инде илгә килгән, дөньяга килгән афат монсы. Сүздә юк, бу инде планнарына бозмады, бу безне барыбызны да уйланырга да мәҗбүр итте. Әзрәк карарга да үзебезнең тормышыбызга читтән үзебезгә, һәм үзебезнең кайдадыр хезмәтебезгә, кайдадыр дөньяга булган карашыбызга, гаиләгә булган карашыбызга, балаларга булган карашыбызга, илгә булган карашыбызга. Гомумән бу булай гына түгел, Ходай Тәгалә үзе биргән ниндидер сынаудыр дип уйлыйм мин. Һәм ул бәлки кирәк тә булгандыр. Уйланырга, туктарга. Бәлки теге мин кай вакыт уйлап торам да без бит шундый режимда эшләгәнбез икән, 30 еллап ничек шулай эшләргә мөмкин булды икән дип уйлап куям мин. Соңгы 2 ел мине бөтенләй ничектер утыртып, үзе бик күреп торасыз, мин бөтенләй тыныч кына, әкрен генә үткәннәрне искә алып утырган бер абзый буларак утырам. Чөнки шундыйга бераз әйләндерде бу пандемия. Без инде уйлыйбыз, һаман да сагынабыз да үткәннәрне. Яңадан шулай эшләп китербез, яңадан шулай барса булыр дип уйлыйбыз. Миңа калса яңадан алай ук булмас. Әйткәннәр иде бит, тормыш бүленәчәк пандемияга хәтлем һәм пандемиядан соң дип. Миңа калса шуңа китеп бара. Өмет ул һәр вакыт бар, ул булырга тиеш, сүздә юк. Мин сезнең өметегезне сүндерергә булмасын. Мин үземдә сүздә юк. Теге күңел төбендә ниндидер өметләр бар. Но элеккечә үк булмаячак, миңа калса барыбер ниндидер үзгәрешләр белән, ниндидер яңалыклар белән дәвам итәчәк бу тормышлар. Хәерлегә булсын, барса хәерлегә булсын. Шундый җырлар бармы сезнең? Мәсәлән, бер ай эшләнгән җыр, бәлки берничә еллар эшләнгән җырлар бардыр. Булды шундый кызганча каршы кайбер шундый вакыйгалар. Бирәсең аранжировканы кемгәдер. Һәм ул бер тапкыр еллар буе йөргән ни булды. Җыр ята. Әле минем тагын бер яңа җыр бар. Шул җырның ничәнче аранжировщикка бирәм һәм стилен эзләп таба алмыйлар. Мин телим бер төрле, алар күрәләр икенче төрле. Кызганча каршы ул җырның 1 елдан артты инде шулай ук. Менә шундый инләр бар. Эшли башлап озак кына эшләнгән җырлар да булды. Бер тапкыр эшләдек, шуннан ошамыйча яңадан, шуннан хәтта аның тональностен үзгәртеп, хәтта аның аранжировкасын үзгәртеп, бер тапкыр сезгә мин бер аранжировканы бирдем. Сез эшләгәннән соң концертларда ул һәр вакыт катнашып нитеп китте. Менә аранжировщикның җырның уңышы шулай шул. Ул теге гел кешеләр уйлыйлар. Менә шагыйрә, менә композитор һәм башкаручы. Хәзер заман шундыйга барып җитте. Бар шагыйрә, бар композитор, бар башкаручы һәм бар аранжировщик, музыкант кеше. Кем аны эшләп чыгара һәм тамашачыга җиткерә. Безнең заманда ул бик зур роль уйный дип уйлыйм. Чөнки тамашачы да безнең белән бергә үсә бит, ул чагыштыра, тыңлый һәм җырны теге сыйфатлы итеп, качественный аранжировкалар белән тыңларга безнең тамашачыларыбызның да хакы бар. Һәрбер әйбердә чама булырга тиеш. Менә мин тыңлыйм, барыбер сүздә юк, теге ниндидер электрон музыка бар, ниндидер тавышны да бик нык электрон дәрәҗәдә шулай чыгаралар. Барыбер теге табигый тере ни булырга тиеш инде ул. Миңа калса аранжировкаларда барыбер тере инструментлар катнашу миңа отышлырак кебек. Бүтән нәрсәне дә электроникага әйләндереп бетермәскә иде. Барыбер ниндидер сүздә юк, тере инструмент, гитара булсынмы, баян булсынмы, курай булсынмы, алар барыбер икенче юкка менә бөек музыкантлар, дөнья күләмендәге музыкантлар һәр вакыт алар тере музыкадан, тере башкарудан читкә китмиләр. Ул һәр вакыт
кыйммәт санала андай музыка. Шуңа яңаны эшләгәндә дә менә куйга әле дөнья куйга әле дип бөтенләй бөтен нәрсәне дә бетереп ташларга түгел инде. Бөтен нәрсәне дә электроника гына калдырсак, бөтен нәрсәне менә компьютерга гына калдырсак, тере ни калмас кебек бөтенләй. Сезнеңчә, бүгенге татар эстрадасы ул нинди? Сезнең караш бүгенге татар башкорт эстрадасы дип әйтик. Шулай дип әйтик. Һаман теге югары дәрәҗәдә дип әйтеп булмый. Ну төшеп калган дип әйтеп булмый. Чагыштырып карыйсың бит, барыбер без бит инде тарихка китсәк, әгәр әзрәк сәясәткә, политикага кирип китсәк, без барыбер телебезме, без Россия составындагы бер автоном республика. Ул Башкортстан булсын, ул Татарстан булсын. Ömür boyu шулай булды. Советлар Союзында союз республикалары булды, автоном республикалары булды. Әле ул автоном республикалар içinde булган тагын индер регионнар булды. Кызганычка каршы ул эстрадада шулай инде, ул әллә кая китә алмый. Шул политикага, шул экономикага барып тоташа. Була алмый теге синең регионың или гомумән халкың бөлгөнлектә эстрада чәчәк ата. Алай була алмый шул. Бер-берсенә шул тиклем бәйле нәрсәләр. Шуңа да кызганычка каршы соңгы вакытта карыйбыз бит, төрек эстрадасы дибез. Алар бит төрки халык. Казак эстрадасы дибез. Азербайҗан эстрадасы дибез. Ну, уйлап карасаң, чагыштырып карасаң, алар инде алдарак. Чөнки алар максат ничектер суверен яктан айрым бер ил буларак, айрым дәүләт буларак үсәләр, эзләнәләр, табалар, аларның мөмкинчелекләре дә, финанс мөмкинчелекләре дә икенчерәк. Без барыбер Россия эчендә торып калган республикалар буларак, без инде кызганычка каршы телебезме, ниндер икенче планнарда торып калабыз. Ну, шулай да ана шул икенче планда торып калган регионнар, республикалар, милли республикаларның телевиденияларын, эстрадаларын караганыгыз юкмы, менә чагыштырып? Мин чагыштырып караганым бар. Шул Кавказ республикалары булсын, шул Удмуртияныкы булсын, ненеке Чувашстан, мәсәлән, Марий-Эл республикаларының эстрадалары белән чагыштырсак, сүздә юк, бездә үсеш бар. Татарстан булсын, Башкортстан булсын, татар-башкорт арасында барыбер алга китеш бар. Төрле яклап. Ну, бар ярдәй, менә сез әйтмешләй, үрнәк алырдай җырчылар да бар. Нык эшләгән, тырышкан, бүгенге заманның талапларына туры килгән, килеп бетмәсә, килергә тырышкан җырчылар бар. Молодцы. Просто молодцы. Шуңа бүген безнең эстрадабызны алып баралар, тырышалар дигән дип әйтергә яшьләребез бар, Аллаһка шөкер. Менә монсын мин куркмыйча әйтә алам. Менә җыр сайлаганда сез нәрсәгә игътибар итәсез? Мин шундый кешеләрнең берсе дип әйтим, кем артык нык каягы сүзләргә игътибар итә хәтта. Ну, нишлим, мин әдәбият, татар әдәбиятын укып, яратып үскән кеше. Минем өчен бик мөһим ул сүзләрнең төгәл булуы да, грамоталы булуы да. Теге килдер киттеле булса, рифма өчен язылган булса, булмый. Барыбер рифмада гына эш тормый бит. Ул ничектер аның мәгънәсе дә бөтен нәрсәдә ничек ятырга тиеш. Аны бары тик чын шагыйрьләргә язалар шул андый шигырьләрне. Һәм шуны белеп, шуны һәр вакыт алга куймыйча да булмый. Минем иң зур терәгем дә, иң зур тәнкыйтьчем дә Роберт Миңнуллин иде. Ул һәр вакыт җырларын мин аңа ешкына күрсәтә торган идем. Сүзләрен бигрәк тә. Һәм ул ешкына төзәтеп тә куйган чаклары буладыр. Һәр андый киңәшчем дә, тәнкыйтьчем дә юк. Ну шулай да ул турып калган бит күңелдә. Шуңа җырларны сайлаганда ана шул сүзләргә дә, мәгънәсенә дә игътибар итмичә мин булдыра алмыйм. Һәм игътибар итәчәкмен һәр вакыт. Чөнки җырны беләсезме, җырның гомере көйнән генә тормый. Әйтәләр менә, ой, гениальный көй. Шул гениальный көйне примитивный сүзләр бозырга мөмкин. Һәм шуның ул көйнең, шушы җырның гомерен шул сүзләр кыскартырга мөмкин. Мин аны беләм. Андай җырлар минем булды. Һәм сәбәбе аранжировкада түгел, көйендә дә түгел. Еш кына аның мәгънәсез кайбер урыннарында. Тулысынча түгел, тулысынча мәгънәсез булса мин алмас идем. Аласың да җырны, бер-ике туры килмәгән һәм барып җитмәгән мәгънәсе буенча барып җитмәгән сүзләр шушы җырны төшерә дә куя дәрәҗәсен кызганычка каршы. Андый җырларда булды. Айдар абый, быел сезнең юбилей.
55 яшь. Ого. Ничек үткәрәсез? Да, юбилейлар килә дә китә. Соңгы юбилейны 5 ел элек үткәргән идем. Әйтәбез бит, соңгы вакытта еллар 1 еллап түгел, 5 еллап үтә шикелле. Шуңа да менә тагын бер юбилей килеп җиткән. Шулай һәм иҗади дусларымны чакырам, сездә юк, үземнең команданы җыям, сездә юк, кызыклы уйларыбыз бар. Ниндер көтелмәгән кем беләндер дуэт, ниндер команда белән ниндер дуэтлар, нер яңа җырлар ишетелмәгән. Әлбәттә, үткәннәргә әйләнеп кайтулар да булыр. Һәм аның цифрасы да бик кызыклы. Бер карасаң 55, ике яктан да 5тә 5, 2-5 дип тә җибәрәләр, 2 яклы 5. Икенче яктан без аны көнендә хәтта сайладык. Андый көн ул берәү генә була, 100 елларга ул да булса теге зеркальный күзге кебек бер яктан укысаң да икенче яктан ул 22-02 20 22. Бу яктан да 22 02 шулай дип нәйтә. 22 февраль көнне үткәргә булдык. Ни өчен дигәндә минем туган көнем 23-нде, но шулай да теге туган көнеңдә зур чаралар үткәрү бик җиңел түгел. Бер яктан сине котлыйлар, бер яктан сине төрле яклардан шалтыраталар. Син монда оештыру эше дә бар, сәхнә эше дә бар, җырларга да кирәк, кунакларга да каршыларга кирәк. Шуңа 22-сендә үткәреп куябыз да, 23-нде бар тик туган көнгә үткәрәбез Алла ярса. Хөрмәт дуслар, без Айдар Ганиевичне юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз. Аңа саулык, сәламәтлек, озын гомер, иҗади зур уңышлар телибез. Ә сез комментарийларда теләкләрегезне жәлләмәгез. Ну, анда язылып барадыр бит инде улай бит соңнан итмәгез инде. Ой, оказывается, звугы булмаган икән дип. Дальше мен болай сөйләй алмаячакмын. Киләм, ну, икенче килсәм, бөтенләй башкача сөйләячәкмен бөтенләй берендә. Имейте в виду. Ну, егетләр, монотоннарак может барадыр инде. Ну, нишләйм инде бу борын. Әзрәк скорость добавляйтерсез. Теге Лина Рифулина әйтмешләй, яңа йолдызның не башланды да инде конкурс. Анда телевизион конкурс бит инде. Съемка бара сразу, и не бара. Хәзер җырлыйлар да, без нитә башладык инде. Бер жюри, икенче жюри сөйлибез. Стоп дип әйтә. Зрители уже выключили телевизор. Это неинтересно дип әйтә. Ничек Айдар, продолжаем? Haydi. Әгәр дә сезгә 24 яшь булса, менә бүгенге көндә, сез нәрсәне башлар идегез? Яшьләргә киңәш формасында шундый җавап бирегез әле. Әне 24, не 23 түгел, 22. Чөнки мин шутлап чыгардым, менә 90-нчы елларда, 89-нчы елларда бит инде сез башладыгыз. Сезгә анда 24 булмадымы? Ну, мин хәзер әйтәм, шул 23 тирәләр иде. Вот 23, почти угадал. Ну, да. Ну, яра 23 булса. Ну, нәрсәдән башлар идем? Аның өчен, чынлап та бүгенге халәткә, бүгенге хәлгә, бүгенге илгә әйләнеп кайтырга кирәк. Бүгенге таләпләргә. Сездә юк теге 33 ел элек булганча башлап булмас иде. Ул әйтәм бит, ул барып та җитмәс иде. Ә бүген нәрсәдән? Беренче чиратта зур теләктән дип уйлыйм. Тагын да зуррак, элеккә караганда да. Дөрес әйткәндә 33-32 ел элек башлаганда бит мин җырчы булырмын дип тә башламадым. Ул минем хобби гына булыр дип уйладым. Шунысын әйтергә кирәк әле. Минем андый максатым да булмады, менә мин җырчы булам. Не, мин бит башта автотранспорт техникумда укыдым. Аннан Башкорт дәүләт университетының юридик факультеты уйлап карагыз. Соңыннан гына укырга кирдем, соңыннан гына музыкаль-педагогический университетның музыка факультеты. Педагогия университетының Казан дәүләт. Но шуңа да беренче чиратта бүгенге көндә былай гына теге хобби өчен генә айхай ул не проканает дип әйтим икән. Шуңа да әгәр дә җырчы булырга теләк бар икән, ул зур булырга тиеш беренче чиратта. Зур һәм теге акыллы рәвештә булырга тиеш. Теге җырчы гына булам, теләсә ничек булам дигән не булырга тиеш түгел. Барыбер үзеңнең мөмкинчелекләрен карарга кирәк, реаль мөмкинчелеккә карарга кирәк һәм кирәкме бу сиңа, һәм кирәкме бу кешеләргә дигән сорауларга җавап кирәк миңа калса. Бәлки ул сиңа кирәк булыр, әгәр дә ул бер кешегә дә кирәк булмаса, нәрсәгә кирәк соң ул? Җырчы ул бит кирәк булырга тиеш миңа калса. Ну, бар кешеләр үзе өчен генә җырлаган. Тогда син җырчы булмады, син үзең өчен генә җырлаган бер буе. Үзең өчен генә кер дә җырла, дусларыңа җырла, табыннарда җырла. Но эфирларга чыгып, эфир вакытында рәм итеп, телевизион неләрне, картиналарны алып туры кирәкмидер, әгәр дә син ныклап чын мәгънәсендә җырчы булырга теләмәсәң. Беренче чиратта теләк зур булырга тиеш. Ну, теләк белән мөмкинчелекләр, теләк белән реальный шундый неләр теге туры килергә тиеш дип уйлыйм мин. Без барыбер сезгә карап үрнәк алабыз. Әлдә сез бар
Ну, 18-нче мәсьәлә сүздә юк. 18-нче мәсьәлә ул үрнәк аласың инде ул кешедән. Без кемнәрдәндер үрнәк алдык. Без бик шат булырбыз әгәр үрнәк алырдай җиребез булса, кемнәрдә үрнәк алырдай кешеләр булса, яшьләр. Мин бик рәхмәтлемен яшьләргә һәрвакыт якын итеп, хөрмәт итеп, Айдар абый дип без бит менә сезгә дә менә сорауларыгызны бирәсез бит әле. Сорауны бирер өчен бит әзрәк нәрсәдер белергә дә кирәк. Синең тарихыңны, синең үткәнеңне, юлыңны, җырларыңны, репертуарыңны миңа менә бу сорауларны ишетеп отыру бик кызыклы. Дөресен әйткәндә, кызганыч кайбер журналистлар бөтенләй синең иҗатыңны белмичә килеп синнән ниндидер сораулар бирә башлыйлар. Ул сораулар настолько дежурный һәм шул тиклем банальный, аларга җавап бирәсе дә килми. Или кабатланган сораулар алар. Или синең биографияңны сорый башлый ул. Аны һәр 30 ел эчендә 80 тапкыр инде син җавап биргәнсең, 100 тапкыр, 1000 тапкыр. Ул һаман сиңа шул сорауны бирә. Менә ничек син аңа җавап бирәсең? Бүген көндә Аллага шөкер ниндидер иҗади процесс бара. Әйткән идем бит инде. Менә бүген бик кызыклы булды. Хәтта шушы очрашу вакытында без сезнең белән дә ниндидер планнар курдык. Планнарны куру гына түгел бит, ул аны теге ничектер башлап та җибәрә кирәк, ниндидер практиковать итәргә кирәк дип әйтәм. Шуңа менә сез әле миңа яңа бер җыр тәкъдим иттегез. Ул менә бая сорадың бит, җыр ничек? Менә бу җыр миңа беренче тыңлаганда ук ничектер күңелемдә нәрсәдер уятты. Сүзләрдән ничектер гади гына, но примитив түгел. Гади шул вакытта нәрсә турындадыр әйтелә торган. Һәм көе миңа калса, еш кына бит ул шул сүзләргә ул көй туры килергә тиеш. Кая туры килми ул. Сүзләр бер нәрсә турында, көй бөтенләй икенче нәрсә турында. Җырчы икенче нәрсә, икенче төрле җырлый. Менә мин монда теләр идем, Алла берсә, әйдә менә бу җырны җырлап карыйк, өйрәнеп карыйк, яздырып, Алла берсә, кем белә, бәлки киләчәктә рәхәтләнеп җырлардай, җырларның берсе булыр бу. Егетләр менә безнең дә теләктәшлек булды һәрвакыт, киләчәктә ул тагын да артсын иде. Яңа җырлар сезгә иҗат итәргә, безгә шуны башкарырга насыйп булсын иде. Амин, шулай булсын. Айдар абый, сезгә зур итеп рәхмәтләр белдерәбез. Алла берсә, тагын да яңа җырлар белән безнең тамашачыларны сөендереп торырга зур иҗади уңышлар сезгә. Рәхмәт. Һәм юбилеегыз белән. Сызып таң атқанда, еш кояш батқанда, шөкер әйтереңне онытма. Һәр сулашын достым, үміткә тик тулысын, сагыш хәсрәтләргә юлыкма. Яшәгәндә яшик, яшьнәгәндә яшник, ай йолдызлар көнләп куйсыннар. Матур тормыш корыйк, сау сәламәт булыйк, бар теләкләр кабул булсыннар. Яшәгәндә яшик, яшьнәгәндә яшник, ай йолдызлар көнләп куйсыннар. Матур тормыш корыйк, сау сәламәт булыйк, бар теләкләр кабул булсыннар. Бар теләкләр кабул булсыннар. Дуслар, бүген бездә кунакта легендар җырчы, Татарстанның Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов булды. Видеооператор Вильсур Зиганшин һәм без Айдар һәм Алмаз Юнусовлар. Каналга язылыгыз, комментарийлар калдырыгыз. Күрешкәнгә кадәр.